Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яш егетне кыйнаган видео социаль шилтәрләрдә таралды. Чалылар еш кына автобус йөртүчеләр тарафыннан агрессия күренешенә шаһит булалар. Моның сәбәбе нәрсәдә? Акбур, күмер һәм кызыл сангина ярдәмендә ясалган картиналар. Лейсан Галимованың «Ватан сулышы» дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Чаллы прокуратурасы микроавтобус йөртүчесе һәм пассажир арасында барлыкка килгән конфликт турындагы мәгълүматны тикшерә башлады. Яш егетне кыйнаган видео шунда ук социаль шилтәрләрдә таралды. Кайберәүләр бу каршылыкның сәбәбе юл өчен түләмәүдән килеп чыккан дип уйлый. Проблеманы Айзилә Шаймөхәммәтова ачыкларга тырышты. Кадрларда маршрут йөртүченең яшүсмерне түләмәгән өчен кыйнавы күренә. Бу мизгелне шаһитлар төшереп социаль шелтәрләргә урнаштырган. Чаллылар фикеренчә, алар еш кына автобус йөртүчеләр тарафыннан агрессия күренешенә шаһит булалар. Есть такие немножечко хамоватые. Ведут себя, знаете, как, если вот я пенсионерка, да, если пенсионерка, так даже, вот знаете, вот типа швыряет, не швыряет, а так вот, как бы выкидывает, мол, что они тут ходят. Что они тут ездят? Ну, есть такие агрессивные, но внуку мой всегда оплачивает. Тут уж на 100% я уверена. Я думаю, по-разному бывает. Это зависит от времени, от час пика. Всегда, я думаю, да нет, нормально всегда. Иногда попадаются, но редко. Но их понять можно. Через них проходят сотни, может быть, даже тысячи людей. Все ведут себя по-разному. За день устаешь. Маршрут автобуслары йөртүчеләрнең дә үз хакыйкате бар. Алар әйтүенчә, һәр көнне автобуслардан 50-60 кеше түләмичә кача. Транспорт компаниясе вәкилләренең берсе дә моның белән ничек көрәшергә икәнен белми. Палкой не погонишь, ничего не сделаешь. Тем более они сейчас все эти законы знают. По карточкам ездят, которые там или в черном списке, или в чем. Денег нету, говорит, ты что делать? Ничего, даже оплату не возьмешь. С картой ты его не арестуешь, как говорится, но не заберешь с собой диспетчерских наконечных. Карту взять мы не можем, протокол оформить, оштрафовать мы их тоже не можем. У нас нету в городе, к сожалению, таких органов, которые могли бы выписать протоколы. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, тикшерү оештырылган инде. По факту возникновения конфликтной ситуации между пассажиром и водителем первого маршрута на предприятии проводится служебная проверка. Также все материалы, в том числе и запись камеры видеорегистратора автобуса, переданы в правоохранительные органы. Хәзерге вакытта балаларны җәмәгать транспортында йөртү закон белән якланган. 16 яшькә кадәрге балаларны җәмәгать транспортыннан түләнмәгән юл өчен мәҗбүри чыгару тыела, хәтта алар олыларсыз барсалар да. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. 2023 елга бюджет хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итү, халыкка гуманитар ярдәм күрсәтү һәм Россиянең яңа төбәкләре инфраструктурасын торгызу. Бу һәм башка планнар турында шәһәр советының чираттагы утырышында уртаклаштылар. Лилия Гатина әлеге теманы дәвам итәчәк. Шәһәр советының чираттагы утырышында депутатлар 2022 ел нәтиҗәләре буенча муниципалитет алган өстәмә керемнәрне бүлеп бирделәр. Бюджетка планлаштырылганнан тыш 740 миллион сум керде. Әйтик, яңа елда 150 миллион хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә ярдәм итүгә, шулай ук буш территорияләрдә яшәүчеләргә гуманитар ярдәм күрсәтүгә бүленәчәк. Шулай ук бюджетка яшь гаиләләргә тора калу һәм төзү өчен социаль түләүләр бирүгә акча салына. Юл хәрәкәте иминлеген арттыру чараларын башкаруга муниципаль юл фонды акчалары хисабына 10 миллион бүлеп бирү планлаштырыла. На исполнение актов прокурорского реагирования и обращений граждан, поступивших в государственную информационную систему «Народный контроль», 125 миллионов 186 тысяч рублей. На трудоустройство подростков в каникулярное время 13 миллионов 664 тысячи рублей. На организацию летнего отдыха детей в каникулярное время 11 миллионов 264 тысячи рублей. Террорчылыкка һәм янгынга каршы чаралар уздыруга, мәгариф оешмаларында һәм социаль өлкәнең башка учреждениеләрендә ремонт эшләрен башкаруга 200 миллион сум акча салынган. Наил Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, бу эшчәнлек көч структуралары күрсәтмәсе нигезендә алып барыла. В один год, понятно, 600 миллионов это было трудно, но мы договорились, что поэтапно и вместе с вами, что по 200 миллионов будем выделять на то, чтобы приводить все те нормативы, которые определены федеральным законодательством. Поэтому эти 200 миллионов идут в
в том числе туда, на то, чтобы дальше системы видеонаблюдения, значит, аварийные брелки, электронные замки. Күпер буенча проект смета документациясын эшләүгә 2,5 миллион сум броньланган. Яр буе паркында майдан территориясында корылмаларны реконструкцияләүгә 20 миллион сум китәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Лейсен Галимованың «Ватан сулышы» дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Графика һәм рәсем жанрларында ясалган картиналардан экспозицияны энергетик мәдәният сарайында күрергә мөмкин. С этой картины я начинала в графике. Она участвовала на выставке международной. Ой фазалар дип аталган бу эш Лейсен Галимовның шәхси күргәзмәсендә беренче бирдә барлыгы 30-дан артык картина тәкъдим ителгән. Алар графика һәм рәсем сәнгате стилендә эшләнгән һәм Идел буе Болгар дәүләте тарихына багышланган. Башкару техникасы да гаҗәпләндерә. Акбур, күмер һәм кызыл сангина ярдәмендә кәгазьдә ватан сулышы чагыла. В живописи работаю по-другому. Я работаю быстро, экспрессивно, чувствами. Ну и также посвящаю более раннему историю Татарстана. Это также становление архитектуры в Татарстане, в костюмах. Шулай ук татар әкиятләре белән рухландырылган картиналар сериясы «Су анасы Шүрәле» һәм башкалар. Бу экспозицияны булдыру өчен 8 елдан артык вакыт кирәк булган. Күргәзмәнең тематикасы татар мәдәниятенә багышланган. Бирдә рәссамның дуслары, якыннары һәм хезмәттәшләре килгән. Ул менә һәрбер эшендә аның менә шул эшкә күренеше, эшкә дөньясы, менә үзебезнең татар халкының бөтен тарихын, бөтен әкиятләрен менә без әйтеп китәс килә, именно менә без бәләкәйдән үк үскән менә шул татар әкиятләрен күрергә, менә именно менә аның күзе аша, аның күңеле аша менә шул рәсемнәрен аеруча күрергә менә нык рәхәт булып җата. Ватан сулышы күргәзмәсен 2 февральгә кадәр карарга мөмкин. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгенге гамнашлар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Чистота первозданной природы, целительный воздух, спокойствие леса, Камское море, санаторий Шифалысу и Жминводы в Татарстане, Ижовские минеральные воды, лечение, отдых совсем рядом. Для всей семьи на все времена. Ударно-волновая терапия в клинике Урамед. Лечение простатита, аденомы, эректильной дисфункции. Прием ведет Абдурахманов Абдусилим Курбанович. Звоните 49 22 10.